bilsen Xuday, uzun bulsun ömrün. O abi turunda. Әйе. Күптән кәгазь белән берәр нәрсә эшләгән юк, әйме? Менә өстәлне монда куйган. Әу. Син нәрсә күкәй салдың? Әйе, каян таптың? Мин утырган җирдән мәллә? Әйе. Әйе. Бездә бүген шәп ярыш. Кыршау белән Зиннуров Зөлфәт һәм Зиннурова Зифа. О, син кичкенә. Эй! Тукта. Кая киттең? Дусны нишләтергә ярамый? Анан көләргә ярамый. Дөрес. Ул кызык итсә, көләргә ярый. Әйе, үзе махсус көлдерергә тырышса, көләргә ярыймы? Дөньяда күп Нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Нинди санагыч? Чики-брики дип атала. Ого, мин мондайны белмим. Китек. Әйдә. Чики-брики йодрыкны алып куй. Чики-брики йодрыкны алып куй. Чики-брики йодрыкны алып куй. Без икәү генә калдык. Чики-брики йодрыкны алып куй. Әти җиңде. Минем икесе дә исән калды. Мин сезгә хәзер җәза бирәм. Әйдәгез, кызлар. Нинди җәза? Менә безнең җырлар әйбит эстрадада әниләргә багышланган җырлар муеннан. Әйе. Менә нигәдер әтиләргә багышланган җырлар алар бик аз. Бигрәк тә балалар өчен җырлар арасында әйбит әтиләргә багышланганы юк. Нигәдер? Бәлки бардыр да. Уйлап чыгарыгыз әле менә. Әтигә багышланган җыр. Менә сезгә шундый җәза. Беләсең, әйдә. Әйе. Әй әтием, әтекәй. Тукта, икегез бергә, икегез син беләсең ул җыр? Мин беләм. Әйе, нинди? Мин синең җырыңны беләм. Әйдә, җырла, әйдә. Анаң өчен яшим бу җирдә. Көтәр мине, минем юлым. Әти турында түгел. Әйе, ул әти турында түгел бит. Ул улым дигән җыр. Әти турында. Я? Әй әтием, әтекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. У әби турында. Әйе. Әй әбием, әбекәем, Сез шуны инде әтием, әтекәем. үзгәрттегез хәзер, әй әтием, әтекәем. Миңа шуй. Үзгәрттем. Әтием, әтием, алты былбылы. Әтием, әтием, күз нурым. Әтием, әтием, матурым. Әтием, әтием, алтыным. Елатасыз бит хәзер атагызны, елатасыз. Рәхмәт сезгә, кызлар. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда әти һәм мин тапшыруы. Күрдегезме? Балалар шундук тиз генә уйлап чыгарып, әнием, әбием җырларын әтием сүзенә үзгәртеп җырлап та бирде. Бабай, әби, әни. Әйе. Теләсә кайсына үзгәртеп җырларга була инде, әйме? Кайсы матуррак яңгырый? Әтием, әбиемме, бабаем, әнием? Әбием матуррактыр. Әбием матуррак. Әйе, чөнки әтекәем, андый сүз бит юк. Әтекәем. Әбием, әбәкәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Монсы инде оригинал варианты. Яхшы, шулай итеп без башлыйбыз. Әйдәгез, без сезнең белән күптән кәгазь белән берәр нәрсә эшләгән юк, әйме? Менә өстәлне монда куйган. Син нәрсә күкәй салдың? Әйе, каян таптың? Мин утырган җирдән мәллә? Әйе. Тырыштым синең өчен. Без сезнең белән кәгазьдән бер күптән әйберләр эшләгән юк. Әйе. Монсы сиңа. Без сезнең белән хәзер ясап карарга тиеш кәгазьдән бер нәрсә. Нәрсә ясый беләсез? Бәлки ул көймә, бәлки ул өй кәгазьдән. Юк, кәгазьгә түгел, кәгазьдән. Яисә көймә, яисә ул очкыш. Очкыш белән. Бәлки башка нәрсә. Әйдәгез очкышны ясап карыйбыз. Әйдәгез. Әйдә, безнең күренсен әле телевизор караучыларыбызга да. Әйдәгез башта бүклибез. Менә мин дә хәтерләмим ничектер. Мин беләм. Без ничектер ясый бирик. Очкышны юк, без икенче төрле. Ярар, аны һәрбер кешенең үзенең стиле. Менә бу
Айдагыз өзіңіз жасаңыз. Мен мына хәтерләмим ничек ясаганын шушы. Мин синең орттан кабатлыйм. Минем арттан. Апа артыннан. Әйдә. Так, бүклейбез. Әйе. Бүкләдеңме? Булай тәдрик буга инде. Аннары Нары. булай гапга дии менә шулай була инде. Туқта. Сезнең икегезнең дә бер төрлеме? Әйе. Минеке карагыз. Истребитель. Ха. Бүклей дә бел. Аха, бәлки минеке әйбәтрәк очар. Карыйбыз. Айда кемнеке яраграк. Әйдә. Әйдә. Бер. Тукта, әйдә басыйк башта берәр кая. Әйдә әнә анда таба. Әйдә, менә булай бастык. Әйдә. Бер. Мондара килегез. Әйдә син башта. Бер, ике, өч. Аха, Зифа син. Нанда калды. О, Ого. ярак китте. Зифа жиңде. Нишәп минеке очмады соң? Мен белмим. Тагы бер. Жиңдем. Юк, очмый. Нәрсәдер дөрес түгел. Зифаныкы менә дөрес чыккан. Әйбәт. Афәрин. Балалар, Ой. өйрәнегез. Безнең кебек булмагыз. Менә без мин хәтердә калганнарны балачактан нәрсәләр истә калган. Шуннан гына искә төшереп ясадым. Китапларда бар хәтта аның ничек ясарга була икәнен. Әйдә ат. Интернетта мәгълүмат бик күп. Күрдең? Ясагыз, кызыксыныгыз, тырышыгыз. Бездә бүген шәп ярыш. Кыршау белән Зиннуров Зөлфәт һәм Зиннурова Зифа. Уху! Һәм алар кыршау белән ярыша. Алар кыршауны гәүдә аркылы үткәреп, әйләнеп чыгарга тиешле. Аха. Бу ничегрәк? Менә булайрак була, Зифа. Гәүдә аркылы. Менә булай керәбез. Хоп. Гәүдә аркылы чыгардык. Аннан соң тагын һәм менә шулай итеп, тегене урап, кире үз урыныбызга кайтырга тиеш. Әйдә кил монда бастык, Әйдәгез стартка. башлыйбыз. Стартка, Зифа. Бөтен Кем уенчыларны беренче? стартка бастырабыз. Кем җиңә? Әйдә, әзерме син? 1, 2, 3 башладык. О, син кичкенә. Эй! Тукта. Кая киттең? Ой. Минем моны гәүдә аркылы чыгарганчы. Исәнмесез? Кем беренче булды? Һәм безнең бүген җиңүче Зиннурова Зифа! Кубок бирбез. Әйбәт. Менә кубок сезгә. О, кубок. Хәзер без, хәзер әйдә, Зифа, әйт. Хәзер кемнәр ярыша? Апа белән мин ярышам, әйдә. Әйт, микрофонны ал. Әйдә. Игълан ит. Хәзер безнең ярыш. Кемнәр Икенче ярыша? ярыш. Зиннуров Зөлфәт белән Зиннурова Зәлия. Яхшы, сана әйдә. Башлыйбыз. 1, 2, 3. Опа. Мен устарып киттем хәзер. Ярар, бара. Ала ярамый. Сөйләсәң. Миңа уңайсыз бу бигрәк бәләкәй. Мин күрәсеңме син кәкрәя, бүкрәя. Мин кәкрәя, бүкрәя шамам. Шушындай кызыклы эстафеталар, шушындай кызыклы уеннарны сез үйегездә дә оештыра аласыз. Моның өчен кирәк кыршау. Яңаданмы нәрсә булды? Бос. Ага. Һәм
Жиңбіз, Нұр ва Зәлия. Ay. Ярар, неше етесің енді? Бұл ойында сіз жеңдіңіз. Рақатларым ойнай аласыз. Мұның үшін бар тек қыршауғына керек, һәм орынларына белгілері керек. Шалт, кім бірінші? Ләкин әтилер, олдан айтып қоям, өзіңізге зурақ қыршау алығыз. Бәләкей білән оңайсызырақ. Абыларға жеңгелірек. Атия, бәлки бізге цирк мәктәбіне барырға. Онсын білмейм, сіз әзірлене тұрғыз. Біздің бәлки нәни дусларыбыз әйтірлер, қоя барасын. Әу, нәрсе. Әйді. Xeyirli kişiler dostlar. Biz oğlum bilen repetitsiya sabahtabız aliko. Anın bulmasında. Ninde jır hazırladın Alsin? Итуған тіл, иматур тіл, әткім әнкімім тілі, дүнияда көп нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Молодец oğlum. Ertega jırlayıp şunaymış azıcık da. Evet, молодец. Dünyada көп Нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Нашылай өз тілімізде сөйлесіп, жырлашып, аралашып, yaşarga nasip болсын. Hayırlı işler dostlar. Қызлар, әйдәгіз дуслық тұрында сөйлеші келі. Әйдем. Кім ол дус? Сеңа бұлашырға тиеш. Дос Досайын бұлыша тұрған кіші. ойнарға тиеш. Тиешті өл енді, ол сені біле ойнай тұрған кіші әйбет, сені аңлай тұрған енді. Дусны нешләтірге ярамай? Анан күлірге ярамай. Дұрыс. Ол қызық етсе, күлірге ярай. Өзі мақсус күлдірге тырышса, күлерге яраймы? Әміне қара, балалар бақшасында, мәктәптә сыйныфташлар бар, синең төркемдәшләрең бар, әйме? Менә анда бер-береңнән көләргә ярыймы? Берәрсен, мәсәлән, анда бөтенесе бергә берсеннән көләләр ди, ярыймы алай? Юк. Ярамый. Алай итеп. Сен алардан аерылырга тиеш. Сен киресенчә аннан күлмәскә тиеш. Әгәр дә кемнәрдер көлә икән, кемнәрдер кимсетә икән, син аларга кушылырга тиеш түгел. Шулай бит? Көлгән кешеләргә нәрсә дияргә тиеш? Һәм тел күрсәтергә ярамай. Дөрес, менә шундый очрак булса, әгәр дә синең сыйныфташларыңнан көләләр икән, нәрсә эшләргә кирәк? Әйтергә аларга, менә сез шундый ситуациядә калсагыз, Үзегез. Сез көлсәгез, біз дә сездән көләбез. Шулай дип әйтәсеңме син? Син фикереңне дәвам итеп бетер. Авыр ситуацияга шулай ук калсаң, синнән дә мәсәлән күрсәләр, сиңа рәхәт буламы? Башта уйларга кирәк. Менә шулай. Ачкыч? Ачкыч. Монда ачкычың, борчылма. Юк, монда ул кайда. Ярар. Карагыз әле. Менә әгәр дә синнән көләләр икән. Әгәр дә синнән калганнар бармак түртеп, күрсәтеп, синең белән дус булмыйлар икән әгәр дә. Менә ул очракта ни эшләргә? Укытучыга әйтергә. Кешеләрне котыртырга ярамый. Дөрес, ансын аңладык, ярамый. Менә ул очрак. Укытучыга әйтергә яки әти-әниеңә. Һәм алар сиңа киңәш бирәчәкләр. Шулай бит, укытучы киңәш бирәчәк, нәрсә эшләргә икәнен. Һәм ни өчен икәненә төшенергә кирәк, бит. Менә хөрмәтле телевизор караучылар, бигрәк тә балалар, сезгә әйтәсе килә, шул сүзне бүгенге көндә шундый буллинг дигән сүз бар. Ул төшенчә бар. Юк, боулинг түгел, буллинг. Ул инде сыйныфташлар арасында бер-берсеннән көлү яисә берсен шитләтеп, аны шушы төркемнән шиткә кую. Дөрес, кызым, шиметергә дә ярамый. Бер-береңнән көлергә ярамый, һич тә. Бергә дус булып, бердәм булып, шулай бит, бер сыйныф булып яшәргә кирәк. Бер кайчанда бер-береңнән көлмичә, бер-береңне мәсхәрәләмичә. Шулаймы? Менә нәкъ шушы фикерләр
әйтәсе килгән иде сезгә, һәм сез бу фикерләргә колак салырсыз дип ышанып калабыз. Әти, қара мен шик күтәрді. Әйбәт, Қара әйбәт. мен шик күтәрді. Әйбәт. Әншиканы күтәрірге керек көрсәт. Менә булай итеп үскә таба күтәрәсең, туп-туры басырга кирәк, Минеке машина күтәрәсең. жеңілірек күрәсің, сен ишетәсің, әти? Кая? Күрдің әне, минеке жеңілірек. Аха. Үзен тотып қара. Хәзер бөтен нәрсәне дә аңлатам. Сабыллашыйк без телевизор караучылар белән. Дуслар, рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Рәхмәт әти һәм мин тапшыруын карап барганыгыз өчен. Физкультуралар ясагыз. Дус булыгыз бер-берегез белән. Һәм Шаян ТВ каналын карагыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Карамай калмагыз. Каян инде сорауларыгыз бар иде. Нәрсә? Қара. Нәрсә? Минеке бит жеңілірек. Мында 0,5 килограмм, а мында 0,6 килограмм. Синеке авыррак менә. О, син көчлерәк.